Бертөрле культураларны алып бетергәннән соң аграрлык хуҗалыгында чәчүлек эшләренә керешкәннәр. Алар да инде ахырына якынлаша. Көзге культуралар чәчелде 800 гектарда мәйданда. Шуның 300 гектары көзге будай һәм 500 гектары көзге арыш. Барлыгы кырларда 2 чәчүлек комплексы йөри. Анда әтиле уллы Дашановлар эшлиләр. Алдын эшкәрттек, обрабатывать иттек. Инде менә чәчүгә тотындык, последний кырыбыз. Алла берсе. Анасын нәрсә белән? Андары үзе пахать итеп башлый, нәрсә пашня башлана инде. Юлларны сукалыйбыз. Хәзер механизаторлар җирне эшкәртә. Алда башка эшләр дә көтелә әле. В данный момент прикатывание после посевов озимых культур. Хәзерге вакытта чәчүлек комплексы үткәннән соң туфракны күмеп тигезлибез. Тракторда тияү җайланмасы да бар. Җәй көне печән тюкларын тиядек. Чәчү беткәч салам җыячакбыз. Калган инде безнең бүгенге көндә кукуруз тора безнең саласы инде кукуруз аласы бар 500 гектар, шуның инде 100 гектары зернога инде ашлык итеп алабыз инде. Калган инде яшел мас итеп инде әзерлибез селосы инде. Шуның өстенә тагы 110 гектар тора технический культура, рапс һәм 50 гектар горчица